Ялкаулыгым 9,4%-ка азырак булган булса, бу видео үткән елда ук чыгар иде. Әйе, бу сәяхәткә 2020 елның җәендә бардым. Ләкин сәяхәттән кайту белән ниен итте дә, нителмичә калды инде ул. Акланырга сәбәп юк, соң булса да сулда калмасын. Бар көчемне туплап, җиннәремне иярләп, йырып чыгарга карар кылдым. Хәерле көн җәмәгать. Сез Шакмакчы каналында былтыргы сәяхәткә быелгыча багарга рәхим итегез. Җәмәгать давыл исмиңа ашадан аша кисеп чыгарга куша. Шуңа күрә баш-баштаклык белән шөгыльләнеп тормыйбыз. Кая куша, шунда барып адашабыз. Киттек. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Әйтелсә дә иртәнге намазга бик матур моңлы азан, монда бер генә көндә торасым килми. Дөресен әйтәм. Алабуга чаллы яр буйлары күңелемә мең якынрак. Шулай да ашап чыгу кирәклеш. 2020 елда кафеларның күбесе карантин сәбәпле эшләми иделәр. Эзләгән товар диләр, таптым, тутырдым һәм чыктым. Кыстыбайга кереп, манты ашап, үзем белән кыстыбай алып чыктым әле. Шуңа күрә минем татарлыгым һәр тагын 1% артты. Тулы корсак һәм тыныч җан белән алга кузгалам. Көне бик матур һәм аяз иде. Нәкъ үзем кебек инде әйе. Юлда бернинди дә контентка абынып булмады. Әкрен генә чаптырып, максатыма таба якыная бардым. Юл уңайыннан бензин салырга туктадым. Җәмәгать 92 булсында әмә дизель. Для безналичной оплаты вы можете воспользоваться банковской картой. Айха, картаны суырып калыр да. Чыгарып бермәсән нәрсә төштем әле. Пуск. Ракета очырга тиешмәсен. Җәмәгать мин үзең тутыра торган автоматларны әле беренче күрәм. Идет процесс заправки. Не забудьте взять кассовый чек. Чеган төкереп бәрде. 1000 сумга 23-53 литр 92 бензин. Булай карасаң, логика буенча ул бит инде арзанрак булырга тиеш, әмма кешесенә акча түләргә кирәкми хезмәт хакы. Ә монда 42 сум 50 тиен. Шаллыда 40 сум 40 тиен. Теге Заправка завершена. Не забудьте вернуть пистолет в колонку. бирмим. Үзем белән алып китәм. Не забудьте. Куйдым. Кабул ит. Будем рады видеть вас снова. Счастливого пути. Нәрсә генә сөйләмим. Исән-сау һәм ашлы-туклы әйбәт кенә барып җиттем. Кеше фәләнне өнәп бетермәвем сәбәпле ераккарак китеп качып котылмакчы булдым. Һәм шул ук вакытта кара урманнарда да улап ятасы килми иде. Хозур яр буе кирәк. Бу минем стилем булачак, мөгаен. Бутка пешкәнче, мәккә кар кыстыбайга обзор булачак. Кыстыбайның үзенә дә, кибетенә дә. Ну, тергәннәр инде әйтәсеңләр мажор. Җәмәгать, менә әйтегез әле, бу кыстыбаймы? Бу ниндидер мутант кыстыбай минемчә. Бургербый, ниндидер кыстыбургер. Да прибудет с тобой сила. Уже баллы, уже тузлы. Шарык белән бик күп аралашкан сыер итенә охшаган бу. 10 балдан 3,5-ны куям миңа. Бу минем күңелемә хуш килеп бетмишенки. Менә бу иштәге соусы белән инде. Ни баллы тузлы. Сәер әйбер бу. Павитлы салып биргәннәрме соң? Ярты грамм борыч салып алдамакчы булганнар да. Юк. Кыстыбайга 3,5 бал. Җәмәгать бәямне үзгәртәм. Кыстыбайга 0,5 бал куям. Шуны хәтле искә төшкән сайын күңелләрем булган башлый. Әйтерсең ул кыстыбай эченә павитлы салганнар, яки кайнатма. Шуны хәтле баллаймы, шыр бал. Ит белән кем инде павитлы ашый менә әйтегез әле. Кыстыбай мондый подставың өчен дизлайк, дизреспект һәм минем ачуым. Караны бүтән анда әйбер ясама. Ну һәр буткан ашап карый инде. 6 бал. Оннан. Менә бу аңлашыла. Бу буткаймы? Ул баллы. Аның ите юк. Нәрсә көтәсең, шуны кабул итәсең. Минем сәрхүшләр анда Салат Фәтхетдиновны куштылар. Җәмәгать кич җитте инде. Ләкин шулай да вакыт әле бар. Шуңа күрә җәмәгать безне күренешләр көтә. Киттек.
Topshik bir jamoat, aymi? Albatta topshik. Kopterni bugun ko'tarib turmaymiz, chunki bek kuchli jil chiqdi. G'umuman jamoat bilasizmi? Tege yilni angladim endi men ani. Bunda yilga tirasida bigrakda mana bu kama tomog'inda jil bir tina, bir davul kabi esa, bir tina, bir davul kabi esa. Bunda bir nechikda ayta olmaysan. Bu iseshakmi, yo'qmi? Ul shu bir iskan vaqtida lagib ketsa koptirmaymi? Baxillashasa bo'laydi bilan. Balki ertan tinish bo'lar, ham tinish bo'lgan chiroqda ko'pga kopter ko'tarashak biz ham aylana teradagi ko'rinishlarni hech cheksiz ko'rashak biz. Lekin ana jamoat hatto atashlarning oqirga degan uy boshına tepgan shu ushurga kerak bo'lacak. Shunday xallar jamoat. Soat 19:34. Allohning rahmati, internet ishlamay, radio ishlamay, sarxushlar oqira, ko'ngilli menda ko'ngilli. Hamda endi jamoat bu yil meni narsa kirib oldim. Sovetskiy limonad degan, Barbaris degan, вкус на все времена degan, напиток безалкогольный degan, сильно газированный degan. Yo'llarni buzib bo'lmay jamoat. Qopqosh endi buklendi kekraydi, yopilmasin deb. Bundaga gaz bilan raketa ko'tarib bo'lacak. Gaz library yaratmayman durustini aytganda. Bilasizmi, kasak narsada menim. Men bugun shay olmaganman. Bu katastrofa jamoat, bu qutishqish ko'rinish, bu vahshat, totarni shaysiz qoldirib, bu boshqa siymaslik aybi bu. Umrimda birinchi topqir narsa ishlarga bilmayman men xayr. Bunda birey-birda ko'rinmaydi endimi hozir? Mana men terazani ochirga qo'rqib o'tiram chunki unda sherkilar iyerimiz yana ayting. O'sha shundoq jivaralab kiralar-da, undan so'ng bunda bizildab yeringlar, bunda davul qo'va. Biroz o'tiramda shay yo'q bet endi, sut ishasa bo'lacak. Sut ishamda jotib jiqlayim. Buldu jamoat oshadim, ichdim, aybirlarni jiydim, biroz tushirib oldim. Quyosh chiqdi men sen aytayım. Sizning aynan aytganda bunda meni Allobash tog'ida ko'rinadi. Bunda Allobash emas. Endi ortda Yuriyev mag'aralari. Lekin meni mag'aralar qiziqsindirmay, men yer ostida yotasi kelmayaligi. Bunda kishilar hali ko'bisi yo'qlaydi, shunga ko'ra sarxushlar ham zasaran yasar turgancha. Endi Yuriyev mag'aralari yonida borib, tekka qiyalarni tushirib, yozdirib, butun aybirini ko'rib, qo'ytirga kerak. Ketdik. Ko'pmet terilga turaymi? Shuna qaramasdan megafon tutmay, iletaylar roaming. Men shok eman. Mening so'zim yo'q. Bispalevani kitirimda qo'ydam hali bunda mashinalar yonida. Men bular bilan birga emish. Qo'yadir bu tirada Yuriyev mag'aralari bularga tegish. Unda yo'l bor. Osqa tusha turgan, lekin unda kirib turmadim. Kirib kirasing, meni minmassin, aymi? Bug'ima kerak, shuna ko'ra. Batareyani olamda, tig'amda, buqshaga ham sidiram. Yuriyev mag'aralarini ilta turgan yo'l is ketmali burmoqli ham teke. Lekin bu is ketmalidan da is ketmaliragi kishilarning shunda mashinalar bilan tushuvlari. Shop-shop tuzan tuzdirib otlab tushganda ko'zima distalagan shotir ham shotir sayin deyarlik mashina chalindi. Tosh quvug'inda negiz qolgansiz sizning deyar edim, lekin Rambomni uyimda unutib qoldirganman. Hech bir metalshik atmishi yorning sirtidan tushib kiri mindim. Jamoat dirlab birsdim. Köşke mindim qo'rqa. Nu yordiki. Biyik.
малай. Әзгене дұрыс атламасаң. Ассалам. Бұл әлі ең биік нұқтасы да түгіл бет. Ең биігі тігіндәдір енді. Батып етті міне бұл оқна мәстеген не тузандыр бұл. Қара сен. Етті сырама болып етті. Қара. Шынды қалар жамағат. Жил енді кіллегіше. Білем енді, білем. Келіп тұр әлдім нихаят. Алға таба барып болмай. Қоқлар өскен. Егет болды шылай айттырмай. Нейме? Дубль. Тағын біріне. Зоррағын. Өзім бітіп түшмәсем әрі енді. Кәкірттәрі. Күш жетмеді. Қызу жамағат бізге едім. Суынып шығара керек. Әз болса да. Мұнда біраз желес. Башыңа таш түшуі мүмкін. Таш атып су шәпілдәтіп көңілім болғаш, асқа түшіп көкке шүйілерге кереклігі еске түсті. Рәхәт кенә ұшып кетіп кері қонырға тәти орын жоқ еді. Kopterni қолдан ұшырттым, соңыра хавада келіш тұтып алдым. Әйтергә керек, су асты дөньясында күрергә әздән генә қалды. Оңышлы кадрлар белән сезнең белән дә бүлешим, путсезләр үземә. Көрәсімді көрдім, қарайсымды қарадым. Мұның қатлы әз жеріп, шының қатлы көп етленген күнім жоқ еді әлі мен. Өлдім, ләкин исән қалдым деп аталау. Тігінді тау башына мініп жеткенде, кунг-фу панды басқаштан мініп жеткен кебі хес еттім өзімді. Ярай міндің де еме, аның бет әлі тікелеген дейін. Міндің де анарсын түшіп тұрасың, нешік түшірге дейін. Қорқыныш жәмәғат, мен бейкіліктен қорқам, мен аны әлі қошан білейім. Шылайда мініп түштім. Бұлды жәмәғат, өзі қалабыз. Интернет ішләмей бетінде біріненде жерсіз ғана, шортсыз ғана якіргіна қойтабыз енді. Барлық саяхатләремнән дә иң моторы әлегесе дип саныйм. Бу юлы да мажараларга очрарга насыйп булмады, юкса иң кызыгы да бусы булыр иде. Барган юлымнан имин генә кире кайтып, видеоларны ерак киштәгә алып куйдым. 2 елда узмады, башына җиттем. Бу этлегемне кичерерсез дигән өметтә. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.